Исәнмесез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Жылы бирү сезоны башланды. Шәһәр су саклагычын әлмәтлеләр нинди итеп күрә? Әлмәтлеләр пауэрлифтинг буенча дөнья чемпионнары. Кайгылы хәбәр. Бүген дүшәмбе иртәсендә Ижаудагы 88-нче номерлы мәктәптә фаҗига була. Билгесез мәктәпкә үтеп керә һәм ату аша. Аннан соң ул үзе дә һәлак була. Соңгы мәгълүматларга караганда, атыш нәтиҗәсендә 15 кеше һәлак була. Араларында 2 мәктәп сакчысы, 2 укытучы, шулай ук балалар. 24 кеше яраланган, шул исәптән 22 бала. Тикшерүчеләр җинаятьченең шәхсен ачыклый. Ул әлеге мәктәпнең элеккеге укучысы була. Җинаять эше кузгатылган. Удмуртиядә бүгеннән башлап 29 сентябрьгә кадәр матәм көннәре игълан ителде. Ату вакытында һәлак булганнар истәлегенә Калабызда да дивар оештырылды. Ул мәңгелек ут комплексына керү урынында урнашкан. Анда барлык теләүчеләр хәтер һәм кайгы билгесе итеп чәчәкләр һәм уенчыклар китерә ала. Башка темаларга 25 сентябрьдә 20 сәгать 41 минутта Түбән Мактамадагы Чайкин урамында янгын чыгу турында хәбәр килә. Аның нәтиҗәсендә Абзар түбәсе һәм утынлыкка зыян килә. Янгынның гомуми мәйданы 7 квадрат метр тәшкил иткән. Зыян күрүчеләр юк. Аннан бер көн алда 24 сентябрь көне 15 сәгать 2 минутта Иске Суркино центральный урамында урнашкан сарайда янгын чыга. Ут шәхси абзарны тулысынча юк итә. Янгын мәйданы 30 квадрат метр тәшкил итә. Зыян күрүчеләр һәм үлүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Көз үз хакимине кирмәкче. Кыска вакытлы җылы көннәрдән соң яңгырлар башланды. Термометр күрсәткечләре түбән төшә башлады. Шуңа күрә социаль учреждениеләр һәм күп фатирлы йортларга җылылык бирү бигрәк тә актуальләште. Узган атна ахырында җылылык күп кенә мәктәп һәм балалар бакчаларына җибәрелде дә инде. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Әлмәттә җылылык сезонына әзерлек гадәттә язылык башлана. Җылы бирү туктатылу белән үк трассалар юдырыла, чистартыла. Шул вакытта котельняларда тулы тикшерү уза. Быел да ул эш вакытында һәм җиренә җиткереп башкарылды ди белгечләр. Открываем клапан газа, тут температурный регулятор, тут датчики, этот манометр по давлению и по температуре, 2 в одном. Светсервис унитар предприятиясе контролендә 167 котельный, шуларның 45 мәктәпләрнең 37-се балалар бакчаларын җылыта. 8 котельный шәһәрдә, калганнары авылларда урнашкан. Җылы һава торышына карамастан, җылыту сезонына әзерлек сыман аны бирә башлауда тоткарланып тормаган. Мисал өчен, Камай Исмәгыйль мәктәбендә яңа казаннар тора. Аларны белгечләр контрольдә тота. Һәр уку йортының төп һәм резерв казаннары бар. Берәрсенең эшендә проблемалар килеп чыкса, икенчесе аны алыштырырга әзер. По поручению руководства района мы начали запускать школы, садики в первую очередь и объекты здравоохранения. Для того, чтобы... Район җитәкчелеге карары нигезендә без балалар бакчалары, мәктәпләрдә, сәламәтлек саклау учреждениеләрендә җылылык бирә башладык. Еллардан соң бу объектларда җылы булсын өчен без бүген үк эш башладык. Әлегә 167 котельнең 60-ында бу процесс башкарылган. Из 167 котельных на сегодняшний день уже запустили 60 котельных. Да, работа продолжается. Светсервис директоры Җәүдәт Сөләйманов сүзләренә караганда, бүген проблемалы котельнялар юк һәм җылыту сезонына әзерлек 100% тәшкил итә. Все хорошо, все по плану, и таким способом будем контролировать в круглосуточном режиме. У нас сформированы диспетчерские службы, на 2 части разделены. Барысы да тәртиптә, барысы да көйләнгән. Безнең шәһәр 2 өлешкә бүленгән, икесендә дә җаваплы участок җитәкчеләре куелган. Шулай итеп, барысы да контрольдә торыр дип уйлыйм. В сторону второй начальник участка, и, соответственно, будем держать таким способом на контроле. Рәдифә Нугманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр су саклагычы иҗтимагый пространстволарны үстерү федераль программасына керергә мөмкин. Әлмәт бөтен Россия кече шәһәрләр бәйгесендә катнаша. Хәзер конкрет иҗтимагый киңлекне төзекләндерү проекты белән заявкалар формалаштыру бара. Иҗтимагый киңлекләрнең менә шулай киң җәмәгатьчелек фикерен исәпкә алдырып булдыру тәҗрибәсе белән әлмәтлеләр инде таныш. Шарлавыклы балалардагы уен мәйданчыгы нәкъ менә шушындый форматта тудырылган иде. Шәһәр су саклагычын үзгәртеп кору идеясын тәкъдим итү өчен иң актив халык яшьләр үзәгенә җыелды. Сүз уңайыннан социаль челтәрдә үткәрелгән сораштыру барышында шәһәр су саклагычын нәкъ менә Әлмәт халкы сайлап алганда инде.
Сегодня проходит офлайн. Это нужно для того, чтобы мы смогли пообщаться с горожанами, выявить какие-то более специфичные запросы людей, то есть те, которые, может быть, мы не смогли. Бүген безнең офлайн очрашу бара. Бу шәһәр халкы белән аралашып, аларның барлык теләкләрен исәпкә алу өчен мөһим. Шул нисбәтле кала халкының үсешенә саллы өлеш кертә алачак. Часто бывает такое, что могут стать участниками самого непосредственно проекта и помогать в его реализации. Шәһәр активистлары төркемнәргә бүленде, аларның һәрберсе очрашу ахырында үз проектын тәкъдим итәргә һәм юкларга тиеш иде. Кемдер яшел зонага һәм пляж кирәклегенә басым ясады, кайберәүләр күңел ачу һәм ял итәр өчен кафе, кибет, рестораннар куярга тәкъдим итте. Иңкешчеләренә пирслар, өстәмә парковкалар, су фонтаннары һәм бәдрәфләргә игътибар итүләрен сорадылар. Мы обрабатываем все эти карты и, то есть архитектурные решения уже. Бу тәкъдимнәрне без концепциягә туплап эшкәртәчәкбез. Һәр фикер безнең өчен мөһим, чөнки җирле халык кына барлык нечкәлекләрне белергә мөмкин. Люди понимают специфику своих территорий. Конкурс кагыйдә буларак ел башыннан үткәрелә. Хәзер яңа раунд бара. Анда 200 меңгә кадәрге шәһәрләрне керткәннәр. Концепция ноябрьгә кадәр әзерләнәчәк. Җиңү очрагында эшләр киләсе елга уздырылачак. Конкурс нәтиҗәләре шәһәр халкының активлыгына бәйле. Без чыннан да бу терәктән кирәклеген исбатларга тиеш. Рәдифә Нугманвайдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Рәсәй Федерациясының грант программасын тормышка ашыру кысаларында Ознакайда район күләм самовар бәйрәме узды. Әлеге бәйрәмне оештыручылар район мәдәният йорты коллективы. Бәйрәм чарасы хакында Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Мондый самовар грантын инде Ознакай мәдәният йорты 3нче тапкыр ота. Соңгысы федераль программа һәм аның суммасы да 670 мең сумны тәшкил итә. Бу самовар бәйрәме. Әлеге бәйрәмдә районның барлык 44 авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре, балалар бакчалары, белем бирү учреждениялары, музей һәм Актүбә мәдәният йорты коллективлары катнаша. Балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә мастер-класслар, рус халык уеннары оештырыла һәм инде әлбәттә кыймаклы, тәмле кайнар чәй эчү булачак. Чарага һәр коллектив зур әзерлек белән килгән. Бүгенге бәйрәмдә самоварларның ниндиләре генә юк. Ядкар итеп саклый торганнары, заманчалары, олысы һәм кечесе, бигрәк тә күктәке самоварлары игътибарны җәлеп итә. Бүген алар барысы 21 самовар белән катнашалар. Монда һәр самовар хуҗасының исем-фамилиясе самоварның елына язылган. Районда бердән-бер Чуваш авылы Яктыкүлдән килүчеләр дә сәламнәрен җиткерделәр. Безнең Яктыкүл авылында җитештерелгән кызлар пешереп кунак итәрсең дип җибәрделәр. Шундагы самоварлар, шундагы чәчкәләр һәм шунда үскән алмалар инде безнең. Самовар, самовар, чай гоняет старый мал с пирогами, плюшками, с творожными ватрушками. Я в кокошник нарядилась, к самовару прислонилась. Затопила шишками, чай будем пить с детишками. Сегодня праздник самовара, и мы презентуем Чуар-Абдуловское поселение. Вот такой красивый стол с пирогами, ватрушками, с блинами и вот таким красивым еще самодельным самоваром. Самовар бәйрәмендә катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Рәсәй күләмендә булган конкурста катнашып, Татарстаннан безнең Ознакай районына гел уйламаган самовар конкурсын уйлап табып, җиңүче булдылар. Самоварлы табынсы нигъмәткә дә мул иде. Тәмле кыймак, тәбикмәк, пирог, бал белән самовардан чәй эчү үзен итә бит. Ирекле авылы самоварыннан ясалган шифалы чәйдән дә авыз итегәле. Балан бәлешләре, кыймаклар инде ул безнең бәйрәмнәребезнең күрке һәм самоварыбызда кайнар чәй кайнап тора. Үләннәрдән, Ирекле авылының шифалы үләннәреннән ясалган чәйләрдән рәхим итегез. Достар, туганнар. Бәйрәм мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Өлкәннәр һәм балалар өчен төрле мастер-класслар, уеннар оештырылды. Чарада катнашучы коллективлар үз самоварларын яклап чыгыш ясадылар, бүләкләр дә яуладылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Екатеринбургта Золотой тигр 16 ачык дөнья чемпионаты узды. Пауэрлифтинг һәм көч спорт төрләре буенча узган ярышларда Әлмәт спортчылары җиңүләр яулый. Алтын көмеш алып кайтучыларны без дә карап кайттык. Екатеринбург шәһәрендә пауэрлифтинг һәм көч спорт төрләре буенча узган Золотой тигр 16 ачык дөнья чемпионатында Татарстанның пауэрлифтинг буенча милли ассоциациясе президенты, мактаулы спорт мастеры Ришат Фәттахов җиңүче була. Үз вакытында армия сафларында хезмәт итеп кайткач штанга белән шөгыльләнә башлаган егет инде 35 ел әлеге спортта нәтиҗәләр күрсәтә һәм җиңүчеләр буынын тәрбияли.
Я выступаю каждый год с 2011 года. 2011 елдан ел сайын шығыш ясым 11 тапқыр дүния чемпионы. 3000 қатнашушы арасында Әлмәтнең 7 спортчысы да призлы урынны яулады. В Сальмицке выступало 7 человек. Все заняли призовые места. Жеңүчеләр арасында Айрат Хайруллин да. Ул бу спортта 2014 елдан мактаулы спорт мастеры, күп тапкырлар дөнья чемпионы. Быел ул 2 номинациядә чыгыш ясаган, штанга күтәргән һәм штанга белән ятып үтелгән. Нәтиҗәдә Айрат калабызга 2 алтын медаль белән кайта. Естественно, соперники были те, которые именно спортсмены, которые большие достижения именно по этому виду. Это новый вид стритлифтинг, который... Көндәшләр арасында танылган зур уңышка ирешкәннәр күп иде. Стритлифтингта 2нче тапкыр чыгыш ясыйм. Минем өчен яңа һәм кызыклы спорт түре. Второй раз выступаю по этому виду. Для меня это новый вид и очень интересный. Алардан тыш Золотой тигр 16 дөнья чемпионатында 24 һәм 25 мәктәп оқучылары Марат Галипов һәм Эмилия Сәримова көмеш медаль ияләре. Я занимаюсь год. Этот вид спорта мне нравится тем, что я приобретаю хорошую физическую форму. Бер ел шөгыльләнәм физик форма физкультура дәресләрендә зачетлар җиңел тапшырып булу белән ошый. Шәп спорт төре. Минем беренче зурлар разряды. Алдагы максат спорт мастер кандидаты исемен алу. Цель следующая – это кандидат мастера спорта. Әлмәтләр хәвәскәрләр категориясендә генә чыгыш ясамый. 15 елдан артык шөгыльләнүче халыкара класслы спорт мастеры Андрей Балантаев профессионаллар арасында осталыгын күрсәтә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.